Алмасы вақыда берем, бүгін сені мұнда қалдырмайым. Луиза Бекзу рахмет, вақытында келіп жеттің. Түні бойы кірфік қақмыша студияны сақлап, сені күттім мақсус тапшырына башлап жібәрір үшін. Саулармысыз, құрметлілеріміз, сіз 6 февраль күнінің манзара шығарылышын қарайсыз. Сіздің үшін тапшырының ижат түркімі һәм алып барушылары Луиз Закиров білен Алмаз Гараев қызмет қоялар. Жылыта, суыта, әріте, буранлы, табиғат әлін ішлешінді. Тапшырығымызда есе біз тұтырықлырақ болырға тырышырбыз. Бүгінгі тапшырығымыздың қонақларын барлық. Бүтін дүния татар яшылары форумы рәйсі Ленария Муслим болашақ. Татарстан Республикасының биологик ресурслар бойынша Дәулет комитетынан Роза Меңнегулова, Рафина Ғаниулина білен Разил Камалов. Бұлар енді жыршылар әм баяншы екен аңлағансыздар. Саннифест фестивалі ұйыштырушысы комитетінде қатнашушы Эльмира Ахметова. Қызық дүния сәхіфәсінде әр уақыттағы Галина Шаймулина болар. Хәзер индаларның исемнәрен мәктәпләр һәм урамнар йөртә. Бүген без нәкъ менә шундый урамнарның берсе Михаил Девятаев урамында. Баскычлар көнендә Ләйсән Билалова дөньяның иң куркыныч һәм иң кызыклы баскычларын барлар. Бүген халыкара бармын көне. Шул уңайдан Зәңгәр лагуна коктейлен ясарбыз. Казак дөнья сәхифәсендә Галина Шаймуллина үзенчәлекле чәчәк фестивальләре белән таныштырыр. Үзенчәлекле баскычлар игътибарны җәлеп итмичә калмый. Чөнки гадәти булмаган баскычтан менү ул биеклекне әсер иткән кебек, зур үрләргә менгән сыман. Видеозма карап, шундый ук хисләр кичерерлек булсын. Чөнки хезмәттәшебез Ләйсән Билалова сезнең өчен үзенчәлекле һәм иң биек баскычларны барларга булды. Бу баскычлар дөньябызның төрле почмакларында урнашкан, таштан, агачтан култыксалы яисә аннан башка. Әмма аларның барсында бер сыйфат берләштерә. Алардан менгәндә биеклектән һәм куркудан тын кысыла. Бүген без сезгә 7 иң куркыныч һәм кызыклы баскыч турында сөйләячәкбез. Бу баскыч Калвантин Дурк фортына илтә. Ул Индиядә урнашкан. Форт үзе кичкенә генә мәгарә. Ә менә аңа менә торган баскычны иң куркынышы дип атыйлар. Тау битендәге кыялардан ясалган баскычлардан менүе бик читен. Аның хәтта тотынырлык җире дә юк. Менү 3 сәгатьне алса, төшүе тагын да озаграк. Баскычның дымлы булуы бу эшне тагын да кыенлата. Киләсе баскыч Эль Пиньон де Гуатапе. Ул Колумбияда урнашкан. Аны ни белән генә чагыштырмыйлар. Берәүләр аны тегелгән баскыч дип әйтә, икенчеләре аны замокка ошата. Хунань провинциясында Тяньмэн тауы урнашкан. Аның икенче исеме Күк капкасы. Ул бик куркыныч җир тетрәүеннән соң барлыкка килгән баскыч. 999 баскычны менгән кеше күккә кагыла ала төсле. Әлеге баскычтан менү бик җиңел түгел. Ул тауның иң биек җирендә урнашкан. Шуңа күрә сәяхәтчеләр фуникулерда күтәреләләр. Машинада да менеп була. Моның өчен 11 километрны үтәргә кирәк. Юлында 99 борылыш бар. Алдагы баскыч 92 метр биеклегендәге спираль Тяйхан. Ул 30 метрлы өй биеклегендә. Баскычка 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне кертмиләр. Биеклектә көчле җил бар. Ул басманы урыннан кузгалта. Абанери авылында Чан Баори басмалы көйе Һиндстанда иң борынгы һәм тирәннәреннән санала. Ул 30 метрга җир астына киткән пирамидага охшаган. Баскычта тотыныр урын юк, шуңа күрә аяк астына карап йөрергә киңәш ителә, чөнки басма бик текә. Хуашан таулары биеклегенә алып барган бу сукмакны күк баскычлары дип атыйлар. Аның баскычлары тауның үзенә уелган, ә тоткычлары тимер чылбырлар. Бу тауны яулар өчен 2000 метр югарыга менергә кирәк. Тауда тар агач сукмакларда чырячак. Баскыч кичкенә чәй йортына алып менә. Дөрес, аннан күренеш матур диләр. Эквадорда шайтан казаны шарлавыгына борынгы таш баскычлары белән менергә мөмкин. Тик сак булырга кирәк, баскыч тоннель аша бара. Бар җирдә дә дымлы, хәтта су ташкында тотып карап була. Менә шундый ул куркыныч һәм кызык баскычлар. Кар яуды, хәтта бераз салкын айтты. Быел мондый көннәрне юкка барга исраф итәргә ярамый. Шәһәр урамнарында быел җепшек булса да, урманнарда кар җитәрлек. Шуңа күрә урманга, саф һавага чыгыйк. Әлбәттә, кулга чаңгы чана алырган магыз.
Бүген біз трамплиннан секіру һәм шаңғыда йөгерүне берләштергән спорт түрі турында сөйләшәбез. Киттек. Шаңғыда двоеборье үз ішіне трамплиннан секіруні һәм шаңғыда узышуны ала. Ул 19 ғасырда Норвегияда барлыкка килә. Кышкы Олимпия уйннары программасына иң беренчеләрдән булып керә. Футбол намного травмоопаснее, например, на первом месте. Мин трамплиннан секіруне травмалу ягыннан куркыныч спорт түрі дип атамас идем. Мәсәлән, футболны алсак, анда травмалар ешрак очрый. Без исә балаларны беренче чиратта дөрес итеп егылырга өйрәтәбез һәм тренировка күнегүләрдән башлана. Шаңғы трассасындагы старт позициясе трамплиннан секіру нәтижесіне карап билгеләнә. Трамплиннан иң яхшы секергән спортчы стартта беренче була. Артта калганы һәр очкога тәңгәл вакыттан соң кузгала. Если честно сказать, я пришла сюда без ведома. Минем бу спорт түрі белән шөгыльләнә башлавымны әти-әнием белми дә калды. Тренировкаларның ничек узганын, шаңгыда узышуның нинди рәхәт икәнен сөйләп биргәч, алар минем белән килештеләр. Ярышларда минем өчен һәр вакыт җан аталар. Ике спорт түрен берләштергән ярыш экипировканың да төрлесен таләп итә әлбәттә. Трамплиннан секерү техник яктан катлаулы спорт, шунлыктан экипировкада да үзенчәлекләр бар. Значит, экипировка лыжника двоеборца. Ярышта катнашучы спортчының экипировкасы махсус комбинезоннан, ботинкалардан, шлем һәм шаңгыдан тора. Поролон комбинезон чит илдә эшләнә. Ул җил үткәрми һәм 30 градуслы сакынарга да бирешми. Трамплин тирәсендә яшь спортчыларны да, ылы яшьтәге шаңгычыларны да очратырга мөмкин. Мәсәлән, Анатолий Алексеевич 67 яшенә карамастан тренировкаларны калдырмый. Ну, просто очень нравится этот вид спорта. Миңа бу спорт түрі бик ошый. Миңа калса трамплиннан секерү үзе бер зур тамаша. Чувство полета, это чувство свободного падения, когда тебя... Миңа күбрәк трамплиннан секерү ошый. Очкандагы кичерешләрне сүз белән әйтеп бетереп булмый. Мизгел эчендә син зур тизлек җыясың һәм очасың. Алданрак үзем дә трамплиннан секерергә уйлаган идем. Тик әлеге трамплинны күргәч, кире уйладым. Булмас димә. Бу видеозмадан соң кайнар чәй эшу рәхәтрәк, хәерлерәк һәм яхшырак булса да, без сезне коктейль белән сыйларбыз. Коктейльнең исеменә генә игътибар итик. Зәңгәр лагуна коктейле. Монда инде зәңгәре генә дә ни тора, лагунасы да ни тора. Өстәвенә бу коктейль яңа ел коктейле икән. Мондый коктейльне эчәсе түгел, анда барып ятасы килә. Барменнар көненнән яшьләр дөньясы белән танышуга күчик. Ләкин коктейльнең шамасын гына белергә тотмагыз. Бүтән дөнья татар яшьләре кабат Казанда очраша. Шул очрашу хакында сөйләшер өчен без үзебезгә кунакка Бүтән дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслимны чакырдык. Ленария, сәлам. Сәлам. Сәлам, хуш килдегез. Гомумән хәлләрегез ничек? Соңгы арада Бүтән дөнья татар яшьләре форумында зур үзгәрешләр булды һәм әлеге үзгәрешләр сезне бездә күрергә мәҗбүр итә. Ничек эшләрегез? Соңгы арада инде 1 ел узды, алмас. Күптән күрешкән юк ахырсы. Без инде быелга беренче совет утырышын уздырдык һәм алдагы планнар турында кыскача гына инде әйдәгез әйтеп үтәм. Безнең һәр татарның бүгенге көндә төп максаты дип әйтик быелга ул җан исәп
билгеле. Бездә яшьләр тарафыннан интернет челтәрендә инде беренче чиратта яшьләрне хәзер күбрәк анда очратып була, видео тезмәләр, шундый ниндидер акциялар оештырып торачакбыз ел дәвамында. Һәм инде үзебезнең эшчәнлеккә килгәндә, безнең гадәттәгечә апрельнең 26-сы мин татарча сөйләшәм, ул быел 15-нче ел узачак. Юбилей елы. Юбилей елы. Шулай ук 10-нчы тагын юбилей Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Ул 1000 кеше катнашында август аенда. Димәк, сез республика үлем шараларының юбилейына кушылучылардан икән. ТССРга 100 ел, Бөек җиңүнең 75 елы һәм анда тагын инде түгәрәк датлар әле бик күп. Һәм шулай ук инде безнең гадәттәгечә тагын дөнья күләм татарча диктант белем бирү акциясе. Төп чараларның исемлеге шул. Алар хакында әле без сөйләшербез, ә менә хәзер шулай бик зур очрашу көтә бит безне. Сез аны meet-up студентлар өчен очрашу дип атадыгыз. Нәрсә ул һәм кая булачак? Яшьләрне җәлеп итер өчен инде нәрсә генә уйлап тапмыйсың инде. Җәлеп ителәләрме соң? Иң мөһиме яшәү. Иң мөһиме контент инде монда исеме генә дә инде ярдәм итми. Беренче чара безнең менә тиздән 13 февраль көнне студент ватандашлар белән очрашу. Моны әле без үзебезнең практикада беренче тапкыр уздырабыз. Чөнки Татар конгрессы аша укырга кергән студентлар исемлеге ул елдан-ел арта бара. Шуннан башка чит илләрдән, төбәкләрдән гомумән укырга керүче студентларга җиңелрәк адаптацияләшсен өчен Казан шәһәрендә шуңа күрә бу очрашуны оештырга булдык. Менә студент ватандашлар дисез, моны ничек аңларга? Димәк, чит илдән килүчеләр дә катнаша, безнекеләр читтә укучылар да кире кайтып шул очрашуга килә аламы? Юк. Бу конкрет Казанда югары, урта уку йортларында укучы татар кешеләре, татар студентлары. Һәм инде безнең төп максатларның берсе шулай ук Казанны рус шәһәре генә түгел, ул беренче чиратта татар шәһәре икәнен күрсәтү. Татарстанның баш каласы. Барлык студентларга. Һәм инде нәрсәләр... Бу очрашу нәрсәгә юнәлтелгән? Беренче чиратта әлеге студентларның монда республикада төпләнеп калуынамы? Я башка максатлар бармы? Төпләнеп калу гына дип без инде бераз глобальләрәк алабыз. Гомумән татар мөхитенә, татар чараларына, татарлыкка борып кую, юнәлтү. Һәм татар милләтенә хезмәт итүдер. Ул бездән соң инде кая да алар Казанны тәмамлап каламы, калмыймы, үзе белән шушы милли идентика дип әйтү хәзер теге модны инде дип әйтик, шул милли идентичностен үз аңын үстереп, орлык салып, үзе белән кайтарып җибәрү инде. Орлык салгач әле шәшәр дә тагын үсешне тәэмин итәр. Менә үсеш дигәндә шулай ук үзем Бөтен дөнья татар яшьләре форумы булгач, безгә кирәк кадрлар, билгеле. Ул Сахалин булсынмы, Якутия булсынмы, Үзбәкстан, Европа, кая кире кайтмасын, ул киләчәктә безнең ярдәмчеләр булыр дип өметләнәбез. Чаралар дигәндә 13 февраль көнне татар шәһәр берләшмәләре белән таныштыру. Бу беренче чиратта. Нәрсәгә кирәк? Татар әйтик контент шәһәрдә узып тора, татарча КВН лигасы да бар. Кемдер үзен мәсәлән ул сәхнәдә табасы килә икән, уңышлы командаларны күрсәтәбез. Кемнең фән белән шөгыльләнәсе килә икән, аларны гыйлем белән эшләүче, проектлар үстерүче егетләр белән таныштырабыз. Кемнеңдер мәсәлән IT технологиялар белән бәйле икән, Ачык университет үзебезнең әле күптән түгел ачып җибәрдек сайт. Сайт эшенә кушабыз. Ленария, тагы бер сорау бар име, менә берләшмәләр белән таныштырам дидең. Менә шул берләшмәләрдә эшләүче, татарча яхшы сөйләшүче белгечләр алар бармы? Менә шул IT өлкәдә, анда тагын ниндер проектларда алар бармы? Һичшиксез безнең барлык эшләгән эшебез ул татар телендә. Һәм соңгы арада еш кына сорау бирәләр. Ленария, мин күрәм, мин ишетәм, сез татар кешеләре белән татарча эшлисез. Русча белүче татарлар белән кем эшли? Русча гына белүче. Шуңа күрә безнең татарча гына, гомумән татар телендә генә эшләү белән проблемалар юк. Безгә кирәк кире процесс дип әйтим, хәзер инде бүгенге көндә кем татар телен белми. Аларда өйрәтергә. Алар белән дә
рус телендә дә эшләү. Безнең барлык эшләгәнебез ул татар телендә. Бәлки рус телендә түгелдер, балки аларны өйрәтеп татар телендә эшләргә кирәктер. Беренче чиратта. Тансы һәр кешенең үз баш миендә һәм күңелдә булырга тиешле беренчедән. Менә шул чарада кемнәр катнаша алуын без инде белдек. Кая мөрәҗәгать итеп катнашырга теркәләргә кирәктер бәлки, яки 13 февраль көнне 12-га гына килү мәҗбүриме? Бары тик истә калдыру 13 февраль сәгать 16:00. Ялгышмасам 1000-гә якын яшь кеше катнашачак. Меңнән артыр дип тә уйлыйм, чөнки әле конгресс ашагына да кергән кешеләр ул 500-гә якын кеше. Яра, алар анда киләләр, нәрсә булачак? Нидер сөйләшү, әңгәмә, концерт, нәрсә? 3 блоктан тора. Яхшы сорау. Беренче блок ул бераз шундый татар шәһәр берләшмәләре, аллеясы кебегрәк. Килеп кергәч, кеше таныша, монда театр, о кызык, монда фән, монда концерт, монда музыка, шулай итеп башта аллея, аннары инде башлап җибәрәбез TED форматында. TED форматы ул залда ут сүнә, кызыл белән татфорум хәрефләре, без шоу ясарга булдык бераз. Ярата бигрәк. Шулай итеп сәхнәгә шундый прожекторлар яктыртып, безнең регламенты бар һәрбер чыгыш ясаучының, ул 10-15 минут, шундый мотивацион үзенең проекты турында чыгыш. Кеше күрсен, гашык булсын һәм шушы агымга кушылып китсен. Без инде идеологик яктан шулай күрдек инде, аны бар ягын эффектлары белән кешегә күрсәтү. Һәм 3нче блок билгеле татарча инструменталь музыка ясыйбыз. Без инде ничә ел дәвамында альтернатив сәхнә чыгарып, альтернатив сәхнәгә җырчыларны чыгарып торабыз Бауманда. Һәм шушы күз алда үскән егетләр тараф төркеме, ул безнең Булат Шайми, блогер буларак та инде билгеле. Без аны бик яхшы беләбез. Шулай инструменталь музыка күрсәтеп, яшьләргә сезнең музыка кемдер иҗат итә икән, демәк, сез дә шулай сәхнәгә чыгып үзегезне күрсәтә аласыз дигән кебек җәлеп итү. Рәхмәт. Һәм әлеге чараның юкка гына гашыклар көн алдыннан уздырылуы да түгелдер, юкка түгелдер. Планлаштырылган чараларыгызның барысында исән-имин эшләп чыгып, уңышлы, уңай нәтиҗәләргә ирешергә насип булсын. Бәлки әле шул чараларга килеп безнең яшьләребез татар гаиләләре дә булдырырлар, тудырырлар. Дип өметләнәбез, барыбыз да, бигрәк тә бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт, эшегездә уңышлар сезгә. Бездә кунакта бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслим булды. Ленария белән саубуллашып, планлаштырган чараларында уңышлар теләп, рекламага тукталабыз. Яз җитүгә нибары 24 көн генә калып бара, чәчәкләр, кояш, җылы яратучылар кышкы көннәрдән уяначак. Әгәр дә сезгә уяныр өчен чәчәкләр һәм җылылык кына җитми икән, алайса моны хәл итүе бик җиңел. Сезне бары тик Гөлинә Шаймуллинага гына бирергә кирәк. Ул дөньяның иң матур чәчәкләр фестивальләрен безгә дә күрсәтер. Чәчәк өмет итүчеләр, телевизор экраннары каршысына якынрак килегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Таиландның Чиангмай каласында зур бәйрәм чәчәк фестивале. Ул елда февральнең 1нче яртысында оештырыла. Чөнки нәкъ менә бу вакытта биредә алтын чәчәк, дамас гөл чәчәге, күке яше ата. Гадәттә фестиваль вакытында чәчәкләрдән платформалар, сыннар ясыйлар, парадлар оештыралар, бәйрәм сылуын сайлыйлар. Әйдәгез бергәләп Чиангмай урамнарыннан үтеп, бу бәйрәмне үз күзләребез белән күрик. Игътибар экранга. พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพสมญานามว่านครพิงค์เป็นดินแดนแห่งอารยวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่ายิ่งยาวนานกว่า
ส่งห่วงใยประสบนิกรพี่น้องอำเภอแม่วางที่สามารถดำเนินวิถีชีวิตตามรอยพ่อแบบพออยู่ Европадағы иң зур шәшәк фестивалі Нидерландның Кёкенхоф паркында оештырылган. Әлеге чара шулай ук елда уздырылган. Ул 24-25 апрельгә туры килә. Монда да шәшәкләрдән сыннар, платформалар ясыйлар. Гадәттә алар танылган сәнгать әһелләре һәм аларның иҗатларына, кино һәм мультфильм персонажларына багышланган. Бу композицияләрне ясауда теләге булган һәр кеше катнаша ала. Эшне тәҗрибәле флористлар җитәкли. Кыскасы, үзенчәлекле фестивальне күрәсегез һәм анда катнашасыгыз килсә, Нидерландка юл алыгыз. Киләсе токталышыбыз Италияның Гансана шәһәре. Монда елда июнь аенда инфиарат, ягъни чәчәк бәйрәме үтә. Каланың иң зур урамы Белардо юлларын үсемлекләрдән ясалган рәсемнәр белән каплыйлар. Әлеге чәчәкле сурәтләр гадәти түгел. Алар танылган сынлы сәнгать үрнәкләренең күчермәсе. Кызганыч, мондай тере картиналар озак тормый, 2-3 көндә кибеп бетә. Җирле халык үзләренә берешәр чәчәк тәҗен алып кала. Сынамышлар буенча бу аларга уңыш китерергә тиеш. Бельгияның башкаласы Брюссельдә дә мондай чәчәкле келәмгә тап булырга мөмкин. Әмма биредә ул бер урам юлы өслеген генә капламый, муниципалитет бинасы каршындагы мәйданга җәелә. Мондай бизәк 2 елга бер мәртәбә ясала. Брюссельнең чәчәк келәмен тәкъдим итү 12 августка туры килә. Ачылышы кич, салют һәм меңнәрчә ут лампочкаларын кабызуыннан башлана. Игътибар экранга.
Хелмой, ягъни гаҗәеп матур килешәсезме? Бездә чәчәк ату журналы ерак булса да, бәйрәм уңаеннан якын кешеләрне матур бәйләмнәр белән сөендерик. Бүгенгә менә шулар иде дөньяның төрле почмагыннан кызыклы мәгълүматлар җыеп, сезнең белән янә күрешергә сүз бирәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Чәчәкләр фестивальләре сезне, якыннарыгызны сөендерү өчен илһамландырган икән, алайса моны тормышка ашырга кирәк. Аңладым инде, аңладым. Кемнең бакчасында таш атуың шундук аңлашылды. Ә менә нинди чәчәк, нинди бәйләм дип баш ватасы да юк. Бүгенге көндә ул чәчәк бәйләмнәренең нинди генә юк. Ярты эшегезне алмас эшләп куя. Хәзер чәчәкләр сайланды, бәйләм ясала. Бүләк итәсе генә кала. Ким дигәндә, әгәр дә инде сез киләсе сюжетта кебек чәчәк букетін җиләк җимештән, иттән, сырдан ясый алмыйсыз икән, кул астында һәр вакыт өстәл өстендәге менә аппак салфеткада сезгә һәр вакыт ярдәмгә киләчәк. Мәгез, рәхим итегез. Мин игътибарсыз, миңа чәчәк бүләк итүче дә юк дип зарланасы булмагыз бүтән. Бик зур рәхмәт. Ел дәвамында булган барлык бәйрәмнәр өчен дә сиңа. Флорист булам дип уйламадым, әмма үз кулларым белән нәрсәдер эшләү һәр вакыт ошый иде ди Нәргизә. Хәзер үзенә мәйдан тапкан креатив идеяләрен флористикада тормышка ашыра. Мин чәчәкләрдән башка тагын чараларны бизәү белән шөгыльләнәм. Һәм тиздән Ямле группасы концерт үтәчәк һәм аларның концерт залын бизәргә миңа туры киләчәге. Бик тә көтеп калам ул вакыйганы һәм кешеләргә ошар дип уйлыйм. Флористикада чәчәкләр генә кулланыла дип уйлаучылар ялгыша. Хәзер букетны чәчәксез генә дә ясыйлар. Флористлар хәзерге вакытта чәчәкләр белән генә түгел, яшелчәләр белән, җиләк-җимешләр белән үз эшләрен, букетларын башкаралар. Кешеләргә бик тә кызык, чөнки чәчәкләр алар матур да шиңәләр. Ризыкны ашарга була. Баллы букетлар у зефирлардан, шоколадлардан даже андай заказлар була. Күптән түгел бер кыз үзенең әбисенә киткән җимешләрдән букетка заказ бирде. Кызлар үзенең егетләренә, ирләренә итле букетлар заказ бирәләр, колбасалардан, сырлардан. Безнең ирләргә чәчәк бүләк итмиләр гадәттә, ә менә ашау торган букет егетләргә бик тә ошый. Кемдер бу букетларны кабул итә алмый, ә кайберәүләр чәчәктән ясалганына караганда мондыйга күбрәк сөенә. Ә сез нинди букет телисез? Татарстанда яңа тыюлык булдырылды дигән мәгълүмат чыкты. Бу мәгълүматны тикшерер өчен без кунакханабызга Татарстан Республикасының биологик ресурслары буенча Дәүләт комитетының биотөрлелек буенча бүлек башлыгы Роза Мингуловна чакырдык. Роза, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез? Бу сөйнечле хәбәр дип уйлыйбыз без. Шуңа күрә сезне дә һәм Татарстан Республикасының биологик ресурслар Дәүләт комитетын да чын күңелдән әлеге ачыш белән тәбрик итәбез. Рәхмәт. Тыюлык ни өчен һәм кайда оештырылган? Әлбәттә, бу безнең өчен бик зур сөйнеш булды. Тыюлык узган елның 30 декабрендәге 12-дә 60 номерлы карары нигезендә оештырылды. Ул атала, димәк, Идел буе киңлекләре региональ әһәмияттәге табигый дәүләт тыюлыгы. Аның мәйданы 29076 гектар. Әйе, ул бик зур, башка мондый тыюлыклар юк безнең Татарстанда. Һәм инде бу тыюлык 3 районны алып тора.
3 район гына түгел, Казанда алып тора. 3 район эчендә бу Яшел Үзән, Лаеш һәм Югары Услан районнары. Бу Иделнең Казанга якын өлеше булып чыга. Аның менә тыюлык булдырылу җирле халык һәм гражданнар өчен нинди үзгәрешләр китерә? Бу biz гади халык өчен файдагамы яки киресенчә аның шартлары үзгәрәме? Һәм аларның хукуклары шикләнмәячәкме иң мөһиме? Бу бик мөһим сорау, чөнки тыюлык булдырылгач та безгә бик күп борчулы шалтыратулар, хатлар килде. Иң беренче чиратта безнең халык борчыла бит инде бөтен нәрсә өчен. Һәм инде әйтеп китәсе килә. Тулы күләмдә бернинди шикләүләр дә юк. Гади халык өчен шикләүләр нәрсәдә бар инде. Монда айрым оешмаларның юнтык суларны түгү елгага, аннан соң урман кисү һәм инде торак пунктлардан тыш ниндидер капиталь объектлар төзелеше алып бару тыела. Димәк, бу күбрәк бу тыюлык исеме барлыкка килү сәнәгать өлкәсендә эш алып баручыларга инде монда үзгәрешләр бардыр. Әйе. Әгәр дә торак пунктта инде кешеләр ничек башта төзелеш алып барганнар, торак пунктлар шиклегендә шулай ук алып барган мөмкиннәр. Инде менә аерым алганда аучылар, балыкчылар бик кызыксына инде бу сораулар белән, алар өчен бернинди үзгәрешләр дә юк. Канунны гына бозмаска кирәк. Әйе, канунны Россия күләм гамәлдә булган кагыйдәләрне бозмау гына. Сорала инде алардан һәм моторлы көймәләрдә дә йөзәргә мөмкин. Миңа калса шунда яшәүчеләр әле сөенгәннәрдер, чөнки экологик яктан бу бик зур плюс. Әйе, күп әйтеп китәргә кирәк инде бу тыюлыкны тудыру, аны оештыру күбрәк менә шушы халык тарафыннан да килгән тәкъдим булып тора. Димәк, инде башта безнең Татарстанда яшәүчеләр шул җирләргә кагылышы булган безнең халкыбыз сезгә мөрәҗәгать итә, сез аны уйлыйсыз, аннан соң инде Татарстан Республикасының кабинет министрына мөрәҗәгать итеп, алардан рөхсәт алып, тыюлык булдырылган эш икән без аңладык. Әмма ул өлештә әле утраулар да бик күп. Әле ул утрауларда үзләренең бакчасы итеп булдырып яшәүчеләр дә бихисап. Менә шул тыюлыкны булдыру утрауларның табигый комплексын саклап калырга мөмкинлек бирәме? Әйе, әлбәттә бирә. Бу иң беренче чиратта хәзерге бүгенге көндә әйтергә кирәк, шушы утрауларда 2000-нән артык каралты кура йорт хуҗалык бар. Аларны рәсмиләштерү әле оештырылмаган. Ул хәзер эштә инде безнең алып барыла, аның буенча эш. Һәм инде аларны рәсмиләштереп бетергәч, анда бүтән димәк... Әле бит кайбер табигый тыюлыкларда яшәргә дә ярамый. Бу очракта нишләргә? Юк, ярый. Монда әйтәм бит, гади халык өчен бернинди шикләнмәләр дә юк. Гомумән, Татарстан Республикасының аеруча саклана торган табигый территорияләре, шелтәре ничек үсеш алган? Бүгенге көнгә, димәк инде ел башына дип әйтик инде, безнең барлыгы Татарстан Республикасының табигый фонды 186 аерым саклана торган территориядан тора. Бу мәйданның 427,420 гектар. Татарстан Республикасы мәйданның 6,3% тәшкил итә. Булар арасында 2 федераль әһәмияттәге, 3 җирле әһәмияттәге һәм 181 региональ әһәмияттәге табигый территория бар. Субханалла. Инде республиканың яртысы диярлек. Шулайрак. Якынча гына. Әмма киләчәккә планнарында беләсе килә. Әлеге табигый зоналарны дип әйтик, нәрсә көтә, нинди булса үсеш көтәме аларны? Әлбәттә көтә. Бүгенге көнгә 6,3% булса, менә Россия күләм алганда бу 11%-ка җитә, дөньяда инде 17% мондый территориялар. Без инде 13%-ка омтылабыз. Әмма бүгенге көндә безнең тагын 5 территория, табигый территория планда. 2020 елның ахырына хәтле без моны эшләп бетергә тырышырбыз. 191 булачак алда берсе димәк. Әйе, Алла бирсә шулай булыр. Һәм инде әйтергә кирәк, иң беренче чиратта безнең шу территорияларның мәйдан арттыру түгел, андагы булган уникаль ландшафтларны, сирәк очрый торган хайваннар һәм үсемлекләрне саклап калу. Менә шундый җирләрне табып, сойлап алу. Шул биләмәләрдә эшнең сыйфатын арттыру. Әйе, сыйфатын арттыру. Менә шул 186 дидегез,
шәхсән кай берәүләр сез кунакка килгәч кенә ул тыюлыклар турында белеп ишетеп алганнардыр. Теләге булган кешеләргә әлеге тыюлыкларның исемлеге, кайда урнашканлыгы турында каян һәм ничек таныш була? Бу исемлек мәгълүмат безнең официаль сайтта бар, комитетның, шуннан барсыдан белеп Бу була. демәк Татарстан Республикасының биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты сайты булып чыгыла бит. Алга таба безнең тапшыруларда да әлеге тойлыклар буенча мәгълүматлар булыр. Без сезне тагын кунакка көтеп калабыз. Бүгенгә саубуллашабыз. Тыюлыкларга багышланган күргәзмәләр оештырыламы? Бу хакта мәгълүматыгыз юкмы? Безнең 26 февральдә ярмарка, Казан ярмарка выставкасында булачак инде ел ахырлары буенча 19 елның ахыры буенча коллегия. Һәм инде барыгызында шунда теләге булганнарны чакырып калабыз. Рәхмәт. Онда күргәзмә булачак. Афәрин. Күргәзмә турында соравыбыз юкка түгел иде, чөнки сезнең белән саубуллашып без Симонов күргәзмәсенә юл тотарбыз. Безгә кунакка килеп шундый зур күләмдәге тыюлык турында мәгълүмат биргән өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бездә кунакта Татарстан Республикасының биологик ресурслар буенча дәүләт комитетының биотөрлелек бүлеге башлыгы Роза Миңнеголова иде. Күргәзмәгә сәяхәт кылыйк. Казанда астрономнарны 1810 елда әзерли башлыйлар. Үзләренең белгечләре булмагач, Австриядән Йозеф Литров исемле галим чакыртыла. Аның беренче студентлары арасыннан ике күренекле шәхесне аерып карап булыр иде. Бу Николай Лобачевский һәм Иван Симонов. Беренчесе Евклид булмаган геометриягә нигез салса, икенчесе Антарктиданы ачу экспедициясендә катнаша. Шунысы кызык, Белесгаузен һәм Лазарев оештырган фәнни сәяхәттә Иван Симонов бердән-бер галим була. Аның Казан университетында белем алганын да исәпкә алсак, әлеге фактның кыйммәте бермә-бер арта. 1810 ел. Сәләтле, максатчан Әстерхан егете Иван Симонов Казан университетына сүз иҗаты бүлегенә укырга дип килә. Әмма фикере тиз арада үзгәрә. Моңа яңа гына эшли башлаучы астрономия бүлеге сәбәпче була. Романтик рухтагы һөнәргә төгәл фәннәр аша якыная. Язу шөгылендә ташламый, күргәзмәдә аның астрономия алихәсе Ураниягә багышланган шигырьләре урын ала. Тормышын үзгәртүче тагын бер карарны ул 1819 елда кыла. Белесгаузен һәм Лазарев җитәкчелегендәге фәнни экспедицияга чыгып китә. Аннан алып кайткан материаллар, документлар тупламасы бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Аның берникадәр өлеше күргәзмәдә тәкъдим ителә. Часть коллекции небольшая, хранится в Музее антропологии и этнографии. Симонов тупламасының бер өлеше Санкт-Петербург шәһәрендәге антропология һәм этнография музеенда сакланыла. Икенче өлешен Казан Федераль университетына тапшыра. Бу тупламаларның кайбер экспонатларын күргәзмәдә тәкъдим иттек. Экспедициядә Михайлов фамилиялы рәссам да була. Аның фәнни сәяхәттә ясаган сызым рәсемнәре аеруча кызыклы. Алар буенча юлдагы пейзажларны, яңа ачылган утраудагы җирле халыкларның портретларын, көнкүрешне күреп була. Ә менә монысы инде Симонов рәсемнәре. Галим аларны фәнни яктан ачырга тырыша. Сурәтләгән һәрбер кыяның координаталарын, биеклеген, калынлыгын үлчәп язып бара. Сәяхәтчеләрнең юлын күзәтү өчен музей хезмәткәрләре менә шундый үзенчәлекле карта ясаган. Махсус язулар битләргә беркетелгән. Бу экспедициядә булган кешеләрнең истәлекләре. Кызыклы хәлләр дә аз түгел икән. Например, за 22 июля или 3 августа бросили якорь в Матавайской бухте острова Утаити. Мисал өчен 22 июль 3 август язмаларыннан Таити утравына тукталдык. Бирдә Помара 2 короле белән очраштык. Ул безнең командага дүрдуңгыз, какао чикләүге һәм бананнар бүләк итте. Без дә җавапсыз калдырмадык. Җирле халыкка яулыклар, йон киемнәр, пыяла савыт-саба калдырдык. Корольга Александр I сүрәте төшерелгән медаль бүләк иттек диелә. Әлеге тарихи мөһим сәяхәттән соң Иван Симонов бер урында гына утыра алмый. Ул Европа илләренә чыгып китә. Шушы чорда галим үзенең көндәлегендә шундыйрак сүзләр язып калдыра. Минем балача хыялым тормышка ашты. Кечкенә вакытымда корабларны күреп сәяхәт итәргә хыяллана идем. Ниһаять, мин чит илләргә чыгып киттем һәм дөньяның төрле күренешләрен күрә алам дип яза ул.
Барлык сәяхәтләрнең соңгы ноктасы башкалабыз булып чыга. Ул Казанда төпләнә. Император университетының астрономия обсерваториясын булдыру белән шөгыльләнә. Бүген әлеге бинада астрономия һәм космос геодезиясе кафедрасы урнашкан. 1946 елда Иван Симоновны Казан университеты ректоры итеп билгелиләр. Бу вазифаны ул гомеренең соңгы көненә кадәр башкара. Җитәкчелек эше белән бергә экспедиция истәлекләрен яза. Беренче рус астрономы турында күбрәк белү өчен күргәзмәгә барырга киңәш итәбез. Ул апрель аена кадәр Казанның Лобачевский музеенда тәкъдим ителәчәк. 2020 ел безнең өчен тагын бер түгәрәк дата белән кадерле. Бөек җиңүгә 75 ел. Шул уңайдан Советлар Союзы каһарманнарында искә алабыз. Шундыйларның берсе сугыштан соң Казан елгы портында тиз йөрешле елга пассажир суднолары капитаны булып эшләгән Михаил Девитаев. Советлар Союзы геройы исеме белән мәркәзебезнең бер урамыда йөртелә. Бөек Ватан сугышында Казаннан 700 мең кеше фронтка озатыла. Шуларның 225-е Советлар Союзы геройы исемен ала. Хәзер инде аларның исемнәрен мәктәпләр һәм урамнар йөртә. Бүген без нәкъ менә шундый урамнарның берсе Михаил Девитаев урамында. Михаил Девитаев кечкенәдән очучы булырга хыяллана. Ләкин язмыш аны елга техникумына китерә. Аны тәмамлагач Оренбургка очучылар әзерли торган училищега укырга керә. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк фронтка чакырыла. Дошман очучыларына каршы көрәштә күп тапкырлар бүләкләнә. Ә иң зур батырлыгын ул 1945 елны башкара. Хенкель немец очкышында әсирлектән качу бәхетенә ирешә. Советлар Союзы каһарманы исеме 1957 елда бирелә. Тырыш һәм көчле, якыннары аны нәкъ менә шундый итеп искә ала. Всегда он для меня в памяти детства это очень сильный человек. Балачактан ук мин аны көчле итеп искә алам. Ул алтын куллы кеше иде. Кечкенә чакта күп тапкырлар шуклык белән тәрзәне ватканым истә. Ул аны үз куллары белән куя иде. Кич белән бик тиз йоклап киткәне истә, чөнки ул көне-төне эштә бик ара иде. Тыныч тормышта Михаил Девитаев Казан елга портында эшли. Беренче тиз йөрешле ракета катерын сынауны аңа ышанып тапшыралар. Ракетаның беренче капитаны да ул була. Еллар үткәч метеорга күчә. Юкка гына Девитаев урамы елга портыннан башланмый. Каһарманның сурәте төшерелгән граффитины да бу урамда күрергә була. Ануга Настя да каһарман бабасы исемен йөртүче урамга еш килә. Когда я училась в школе, к сожалению, в учебниках было мало что написано о моем прадедушке. Казаныча каршы мин укыганда аның турында китапларда бик аз язылган иде. Әмма укытучылар мине аның оныгы икәнлекне белгәч, дәресләрдә аның батырлыгы турында күп мәгълүмат бирелде. Сыйныфта бабама багышланган почмакта бар иде. Бу урамда яшь парлар паркы да бар. Элегрәк монда яшь гаиләләр язылышкач агач утыртырга килгән. 40 ел элек Александр Михайлович та хәләл җефете белән биредә агач утырткан. Советлар Союзы каһарманының исемен мәңгеләштерү максатыннан урамга Девитаев исеме 2005 елда бирелә. Бөек җиңү көне алдыннан газетларда аның батырлыгы турында языла. Мәктәпләрдә дә тарих дәресләре аңа багышлана. Гражданнармы яки гражданнармы? Ойладыгызмы? Хәзер үзегезне тикшереп карый аласыз. Үзегезне дигән була. Башта үзеңне тикшер, син дә белмисең әле. Ничексең? Беләсең килсә, әлеге сәхифәне мин әзерлим алмас. Аның өчен әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә Фуад Галимуллин үзенең сабакларын дәвам итәр. Гражданнар дигән сүз бар. Ул безгә рус теленнән кергән һәм нинди дә булса дәүләттә хокукый нигездә яшәүче кеше дигәнне белдерә. Менә шушы сүзне әйткәндә без еш кына басымны беренче иҗеккә төшерәбез. Граждан дип әйтәбез. Гражданнар дип әйтәбез. Гражданнар сугышы дип тә өстәп әйтәбез әле. Бу әлбәттә дөрес түгел. Басымны әлеге сүзнең соңгы иҗегенә төшерергә кирәк. Граждан, гражданлык,
гражданнар. Игътибар иткәнсездер, бездә төрки телләрдә шул исәптән татар телендә дә сүзләргә кушымча ясалса, бу бигрәк тә исем сүз төркеменә кергән сүзләр турында сүз бара. Шул кушымчадагы сузык аваз басымны үзенә ала. Граждан, гражданлык, гражданлыклар. Күрәбез, һәр ялганган ижекнең сузык авазы үзенә алып барды. Безнең күренекле шагыйребез фронтлардан исән-сау кайткан, ләкин кызганыч 54 яшендә вафат булган Гали Хужиев Фатих Кәримгә багышлап гражданин, шагыйр, солдат дигән поэма язган иде. Менә аның бер әсәреннән үзүк. И Россия, үстем синдә туып, шит күрмәдең газиз улыңны. Гражданиның һәм солдатың булып, уздым бүтін ғөмір юлымны. Рахмет. Алар икесе дә бала чактан ук сәхнә турында хыяллана. Һәм аларның бу хыялларын Татарстанның җыр һәм бию ансамбле тормышка ашыра. Сүз Алия Айдар Мөхәммәдгалиевлар турында. Әле алай гына да түгел. Дәүләт җыр һәм бию ансамбле аларны кавыштыра да. Һәрбер кешедә хыял бар. Чөнки хыялсыз яшәп булмый. Хыял ул инде кешенең бер омтылышы, алга барышы, күңел турында яшәгән менә кечкенә генә бер хиссе. Һәм менә шушы хис белән кеше гомер буе бара. Алиянең дә, Айдарның да бала чактан бик зур хыялы була. Ул сәхнәдә чыгыш ясау. Алия үзен танылган биюче итеп күрсә, Айдарның бар уе баянда уйнау. Берсе хореография училищесын, икенчесе музыка көллиятен тамамлый. Алга таба аларның язмышын бәхетле очрак хәл итә. Икенче курста Гараев Венер Хасанов, Татарстан халык артисткасы, бездә хор бүлеген җитәкләде. Һәм ул мине инде менә Айдар тавышын әйбәт, буен бар, үзен матур да ансамбльгә килде. Ул вакытка хәтлек минем ансамбль турында ишеткәнем юк иде. Ничә балай булгандыр. Шулай торып, Венер Хасан мине чакырып китерде монда. Мин музыка көллиятенең икенче курсыннан бирле шул Татарстан дәүләт җыр һәм биясында эшлим. Айдар минем улым белән бергә мәктәптә укыдылар. Алияны без инде хореография училищесынан бирле беләбез, элемтәдә ул баланы бик күптәннән инде аны сынап, аны карап, аның иҗатын күреп, шулай торып бу яшь балалар безнең ансамбльгә килеп керделәр. Аларның иҗаты белән, аларның сәнгате белән бик без горурланабыз, аларны бик зур бәя бирәбез. Әлбәттә, бу балалар безнең өчен безнең киләчәгебез. Очрашмаган вакытта да мин аның тавышын инде әллә кайын ишетә идем. Менә ул бара, аннан өстән җырлап, без бит инде аста, безнең танцевальная группа. Ул өстә, шуннан өстән җырлап төшә инде, мәйтәм, аха, мәйтәм, Айдар бара җырлап. Җылы язлар тик башланды гына, әле генә яшел киде кыр. Әйтер сүзләр әле әйтелмәгән, җырланмаган әле безнең җыр. Репетициялар була безнең концертлар алдыннан инде. Күз төште, мәйтәм, бик уңган кыз, бик тырышып эшләй, мәйтәм, тормышта да тырыш кыздыр дим. Шуннан ничектер танышып, ул минем белән әле исәнмисез дип. Олыларча мәйтәм, ярар инде. Аны хәллек зурламайны мәйтәм, мин синнән аны хәллек олырак түгел. Бер эш тапкыр шулай исәнләшкән яннар инде. Сәлам генә дип. Шуннан язышып, очрашып, шулай торып, нитеп дигән мөнәсәбәтләр китте.
Нитаклар укыттык, туйлар ясаттык, Аллага шөкер. Көңіл барыбір сезеділер бит. Һәм менә без бер-беребезне сезді дип уйлыйм инде мин. Чөнки әйткәндә родные души чувствуют друг друга. кичкенәдән бит инде кызлар әтиләренә ошаган ирләрне эзлиләр. Һәм мин әйтергә телим, мин Аллага шөкер ул ирне таптым. Айдар сәнгатькә дә гашык, җырга моңга да гашык, биегә дә гашык. Менә ансамбль безне кавыштырды. Айдар белән Алия 2015 елның 8 августында өйләнешә. Һәм шул көннән алар эштә дә, гастрольдә дә, өйдә дә бергә. Иҗат кешегә үзенең күңелеңә якын булган кешегә кирәк, иҗат кешесенә кирәк. Иҗат кешесе үзенә тиң ярым табырга тиеш. Кулга кул тотынып тормыш киртәләрен, сынауларын үткәндә, сөенечләр уртак булганда, бер-береңнең иҗатыннан хәбәрдар яшәгәндә, максатның иң зурысына да көч җитә икән ул. Сауларымыз, хөрмәтлеләребез, кабат манзарада очраштык. Тапшыруыбызны имбир шәйләре эчеп, дөнья буйлап сәяхәт итеп үткәрербез. Төгәлрәк мәгълүмат ал хәбәрдә булыр. Хәзер инде аларның исемнәрен мәктәпләр һәм урамнар йөртә. Бүген без нәкъ шундый урамнарның берсе Михаил Девятаев урамында. Баскычлар көнендә Ләйсән Билалова дөньяның иң куркыныч һәм иң кызыклы баскычларын барлар. Коронавирустан үлем очраклары грипп һәм үпкә ялкынсынуы белән чагыштырганда түбән дип җиткерә Роспотребнадзор хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина. Ләкин нәрсә генә дисәк тә, барысыннан да андый очраклардан үзебез сакланыйк һәм Алла үзе сакласын. Хәзерге вакытта сезонлы күтәрелеш чоры, бүгенге профилактика чаралары яңа коронавируска гына түгел, һава тамчы юлы белән күчә торган башка авыруларга, ОРВИ гриппка юнәлтелгән профилактика чаралары шул ук икән. Соңгы мәгълүматлар буенча Кытайда чыккан коронавирус белән 10 меңнән артык кеше зарарланган. Әлеге вирусның билгеләре югары температура, йөткерү, тын бетү, хәлсезлек. Бүтін дөнья табиблары коронавируска каршы чаралар эзли. Бер караганда әлеге авыруның билгеләре һәрберебезгә таныш. Шундый ук симптомнар грипп яисә пневмония вакытында да күзәтелә. Пневмония үпкәләрнең ялкынсынуы. Үпкә тышчасының вируслар яисә гөмбәчекләр аркасында зарарлануы. Күпләр пневмония белән кышкы салкыннарда гына авырырга мөмкин дип уйлый. Бу ялгыш фикер. Пневмония инфекция авыруы, шуңа күрә барлык ел фасылларында да әлеге авыру сезне сагалап торырга мөмкин. Анатомияны искә төшерик. Үпкәләр организмдагы парлы орган. Ул тышча, ягъни плевра белән капланган. Үпкәләрнең организмдагы төп функциясе газ алмашынуын булдыру. Без сулыш алганда һава агымы башта трахеяларга эләгә, трахеядан бронхларга. Бронхлар бронхиолаларга тармакланалар. Бронхиолаларның ичендә куыклар бар. Әлеге куыкларның атамасы альвеолалар. Һәр альвеола вак кан тамырлары, ягъни капиллярлар белән капланган. Альвеолаларның нечкә тышчасы аркылы кислород канга керә. Кислород белән байытылган кан артериаль кан тамырлары буенча бөтен органнарга, тулайым организмга тарала. Бераз булса да аңлашылгандыр дип уйлыйм. Пневмония булганда алда әйтелгән альвеолалар үз эшен башкарудан туктый, чөнки анда вируслар. Үпкәләрнең ул тышы кислород кабул итеп, углекислый газны кире чыгарудан туктый. Үпкәләрнең хәтта төсе үзгәрә. Пневмония билгеләре: югары температура, йөткерү, тын бетү. Шуңа күрә авыруны аякта кичерергә һич ярамый. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булып, табибка күренегез. Шунысын да искәртеп әйтик, тәмәке тартучыларда пневмония белән авыру мөмкинлеге күпкә зуррак. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат: пневмония үлемгә китерергә мөмкин.
Үзегезне саклagыз һәм сәламәт булыгыз. Авырып дару эчкәнче авырмыйча профилактик чаралар күрергә тырышыгыз. Лимон белән зәнҗәбил, ягъни имбир чәйләре ярдәмгә килер. Әмма имбир чәй эчкәннән соң җилдән сакланып йөрү хәерлерәк булыр. Исәнмесез кадерле дуслар, исәнмесез кадерле тамашачылар. Бүген без барман Рамин белән сезгә күрсәтәбез ничек глинтвейн ясарга, ничек имбир белән лимонлы чәй ясарга. Һәм дә инде минем исемем Әдел. Әйдәгез башлап җибәрик. Соңгы вакытта имбир чәе зур популярлык казана башлады. Эш аның организм өчен зур файдасында гына түгел, лимон белән кушылып ясаган вакытта эчемлек салкын тиюдән саклый. Шәрык илләрендә имбирне универсаль дару итеп кулланалар. Бу юкка гына түгел, галимнәр тарафыннан аның 2 дистәдән артык файдалы үзенчәлекләре ачылган. Һәм дә инде чәебез кайнап чыккач, без аны чәйнеккә салып куябыз да инде, һәм дә инде дулкынлы, кышлы вакытларда сезнең өчен бу имбир белән лимонлы чәй бик файдалы булыр дип уйлыйм. Ә сезгә тәкъдим итәсе икенче эчемлек шулай ук файдалы һәм тәмле. Глинтвейнны без бүген ясыйбыз чия сугыннан, әфлисуннан, аш тәмләткечләр белән корица, бадьян һәм гвоздика. Кышын дуслар, балалар белән көне буе салкын һавада йөреп, чаңгыда яисә тимераякта шуып кергәч, ничек җылынырга дигән сорау туа. Кайнар эчемлекләр бөтен организмга җылылык тарата, витаминнар белән тәэмин итә, энергия бирә. Шул уңайдан безнең бер тәмле эчемлек рецепты сезгә ярдәмгә киләчәк. Быелгы кышны беркем дә беркайчанда онытмаячак. Өстәвенә аны шулай итеп матур итеп Болгар радиосы оештырган концертта зурлап озатабыз дигән очракта. Бүгенге кунакларыбыз да шул концертта катнашачак. Алар Рафина Гынюлина белән Разил Камалов. Беләйдең бит сине баран беләйдең, татлы иренеңнән назлап үбәйдең. Стоп, юк, менә татлы иреннәр, алар башкалар игездә калсын, яме, игездә калсын. Синең харышын. Сине сөйгәнемне күздән күрәйдең, син дип яшәүемне күптән беләйдең. Кыз бар да тәртиптә икән. Аллаһка шөкер, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле иртәләр. Сез кышны озатырга әзерме, әле тотып та карарга өлгермәдегезме? Кыш килдеме соң әле ул быел? Күбесе шул сорауны биреп җафалана, да Болгар радиосы шушы афишаны чыгарып куюга, кемдер язып куйган, кышны озатырга бит әле кыш килмәде дип. Әмма дә ләкин календар буенча кышның инде менә соңгы аена кердек. Кышны озатырга шуңа күрә бергәләп, менә Ленин исемендәге мәдәният йортына барыбызны да чакырып калабыз. Сез әлегенә Ул булачак 28 февральдә. Беләләр димәк әзер. Сез менә әлегенә башкарган җырны да тамашачыларга бүләк итәчәксез, име? Әйе, тулы версиясе шушы концертта яңгыраячак. Һәм шәхсән үзем өчен, һәм бик күп тамашачылар өчен дә борчыган, кызыксындырган сораудыр. Баянчыны син җырлата башладыңмы, яисә баянчы синле булгач үзе җырлый башладымы? Разил ул аңарчы ук җырлый иде инде. Менә бергә кушылгач, хәзер бергәләп җырларга тотындык. Дип җырламыйча түзеп буламы? Ул миннән дә күбрәк җырлый әле. Кая керсә дә, душта да җырлый. Мин инде кай вакыт машинада барганда да. Миңа гәләтә инде җитәрен җырлыга. Ул миннән күбрәк җырлый шуңа күрә. Менә җыр сайлаганда кем күбрәк тәкъдимнәр белән чыга? Кем баш, кем муен дип әйтик җыр сайлаганда? Ул җыр кешеләр җибәрә, күңелгә ята икән, икебез дә аңлыйбыз, ятышлымы юкмы икәнне, икебез тыңлап карыйбыз. Бергезгә ошамаса, бергезгә ошаса, ул җыр калмаска да мөмкин, дейме? Икебез дә бер фикергә килгән җырларны гына сайлап алып эш итәбез. Аның инде һәрберсе дә уңышка да казанмаска мөмкин, әмма дә ләкин барыбер сайлап алганда бергәләп хәл итәбез. Ә менә нинди җырлар ишисезең икегезгә дә? Моңлы җырлармы, шундый сагышлы, я булмаса тиз темплы. Күбрәк менә шундый моңлы җырларга күңел тарта, дөресен генә әйтергә кирәк. Романтик, лирик җырлар менә әле күптән түгел генә, бу көннәрдә генә яңа җыр әзерләнеп килә, туып килә. Шуңа Алла бирсә, тамашачыларыбызны сөендеребез дип өметләнәбез. Сезнең ике арада нәрсәдер бар диләр. Бу дөресме? Нәрсә булсын инде? Гармон, баян безнең арада. Дөрес. Баянга менә көнләшү юкмы? Кай вакыт шикләнеп куям, миннән дә көчлерәк яратам икән әллә шушы гармонын дип. Үзе дә бәлки буталып яши торгандыр, белмим. Ике балагыз үсеп килә. Субханалла, алар җырга, моңга тартыламы?
Я сенсіз жырлай башласаңыз, Ой, булды җитте. Керек түгел. Юк, алар ничектер Сөләйман менә безнең улыбызга 5 яшь тулды. Кайвакыт әти, әни, сез бүген китмисезме әллә эшкә? Миңа берәрсе бүген киләме кунакка дип, менә шулай итеп без эшкә затырга тора кайвакыт, күпчелек вакытта әле ул. Нишләп бүген бер кая да бармыйсыз дип, әле менә күптән түгел генә үзе дә беренче тапкыр сәхнәдә җыр башкарды, безнең белән бергәләп язылмаган хатны. Һәм әйтергә кирәк, бик җаваплы килде. Шундый тырышып башкарды бу җырны. Артист буларак, баянчы буларак, гомумән дуэт буларак сезнең иң бүйек дип әйтим инде максатыгыз, хыялыгыз. Әйт, Разил. Яки гомумән инде иң зур планыгыз. Хыял дип зурда булмасак, халкыбызга, тамашачыларыбызга, безнең тыңлаучыларыбызга кирәкле кызыксындыру, уяту, җырларыбыз аша күңелләрен юату дип уйлыйм. Яши бара, тора бара максатлар үскәннән үсер дип өметләнәбез. Әлегә шул безнең халкыбызны сөендереп, шушы юлыбыздан тайпылмыйча, зурайырга да, үсергә дә үсергә. Шуннан бу бер караганда бик гади кебек, ләкин икенче яктан бу бик зур, җаваплы һәм ышанычлы эш, ниндидер миссия дип әйтсәк була. Шишмә башы кышны озату булды. Сез кыш көннәрендә нәрсә эшләргә яратасыз? Кыш көннәрендә Болгар радиосы оештырган концертларда катнашырга. Ул инде шуңгы. Менә бу ел без Тимраякта шудык. Хайран гына барып, улыбызны өйрәтәсебез килә. Ул инде шул үзен ышанычлы итеп хис итсен дип без ниндидер бер яңа һөнәргә өйрәтәсе килә бит инде, бигрәк тә балалар белән менә үзеңдә үсәсең икән. Һәм шуңа күрә эш белән менә шулай ялны чиратлаштырып барырга тырышабыз. Шулай үзебезгә дә файдалы булсын дип. Хәзер Болгар радиосы оештырган концертка тамашачыларны чакыраласыз. Ничек җәлеп итәрсез икән? Менә бүгенге җырны без баянга җырладык бит инде. Әле алай җырлаган юк әле, рәхмәт сезнең тапшыруда шулай итеп башкара алдык. Концертта инде без ничек җырларбыз? Әйбәт итеп җырларга инде. Шулай була күрсен. Тамашачыларыбыз белән бергәләп шушы аларны сөендерә торган матур җырларны туплаган шушы матур концертка чакырып калабыз. Бергәләп җырлыйк, бергәләп кайнап, гөрләп, менә шушы концертларда күрешеп, очрашып яшәргә насыйп булсын киләчәктә дә. Шулай була күрсен. Менә безнең ике арада бары тик баян гына дидегез. Баян кирип маташа дидегез безнең ике арада. Я кымашау итә, я файдага инде улайм. Күбесенчә файдага дип уйлыйк. Концертта, Болгар радиосы оештырган концертта сезнең арада баян булачакмы? Уйлыйлар бит әле. Уйлыйлар. Анысын тамашачылар килгәч күрерләр. Димәк, 28 февральдә әлеге концертта чарышканчага кадәр сау булыгыз. Кунакка килгән бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Дус тату яшик. Иң мөһиме. Иң мөһиме Рафина белән баян дус булсын. Баян дус булса, Разил һәр вакыт дус булыр. Бездә кунакта җырлы гаилә Рафина Ганиуллина белән Разил Камалов булдылар. Кунакларыбыз белән саубуллашып, Әнәс Таҗдиновка мемориаль такта ачу чарасына барып кайтык. Үзенчәлекле баскычлар игътибарны җәлеп итмичә калмый. Чөнки гадәти булмаган баскычтан менү ул биеклекне әсир иткән кебек, зур үрләргә менгән сыман. Видеозма карап, шундый ук хисләр кичерерлек булсын. Чөнки хезмәттәшебез Ләйсән Билалова сезнең өчен үзенчәлекле һәм иң биек баскычларны барларга булды. Бу баскычлар дөньябызның төрле почмакларында урнашкан, таштан, агачтан култыксалы яисә аннан башка. Әмма аларның барсында бер сыйфат берләштерә. Алардан менгәндә биеклектән һәм куркудан тын кысыла. Бүген без сезгә 7 иң куркыныч һәм кызыклы баскыч турында сөйләячәкбез. Бу баскыч Калвантин Дурк фортына илтә. Ул Индиядә урнашкан. Форт үзе кичкенә генә мәгәрә. Ә менә аңа менә торган баскычны иң куркынышы дип атыйлар. Тау битендәге кыялардан ясалган баскычлардан менүе бик читен. Аның хәтта тотынырлык җире дә юк. Менү 3 сәгатьне алса, төшүе тагын да озаграк. Баскычның дымлы булуы бу эшне тагын да кыенлата. Киләсе баскыч El Piñón de Guatapé. Ул Колумбияда урнашкан. Аны ни белән генә чагыштырмыйлар. Берәүләр аны тегелгән баскыч дип әйтә, икенчеләре аны замокка ошата.
Хунань провинциясында Тяньмэн тауы урнашкан. Аның икенче исеме Күк капкасы. Ул бик куркыныч җир тетрәүеннән соң барлыкка килгән баскыч. 999 баскычны менгән кеше күккә кагыла ала төсле. Әлеге баскычтан менү бик җиңел түгел. Ул тауның иң бөек җирендә урнашкан. Шуңа күрә сәяхәтчеләр фуникулерда күтәреләләр. Машинада да менеп була. Моның өчен 11 километрны үтәргә кирәк. Юлында 99 борылыш бар. Алдагы баскыч 92 метр биеклегендәге спираль Тяйхан. Ул 30 метрлы өй биеклегендә. Баскычка 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне кертмиләр. Биеклектә көчле җил бар, ул басманы урыннан кузгалта. Абанери авылында Чан Баори басмалы көе Һиндстанда иң борынгы һәм тирәннәреннән санала. Ул 30 метрга җир астына киткән пирамидага охшаган. Баскычта тотыныр урын юк, шуңа күрә аяк астына карап йөрергә киңәш ителә, чөнки басма бик текә. Хуашан таулары биеклегенә алып барган бу сукмакны күк баскычлары дип атыйлар. Аның баскычлары тауның үзенә уелган, тоткычлары тимер чылбырлар. Бу тауны яулар өчен 2000 метр югарыга менергә кирәк. Тауда тар агач сукмакларда очраячак. Баскыч кечкенә чәй йортына алып менә. Дөрес, аннан күренеш матур диләр. Эквадорда шайтан казаны шарлавыгына борынгы таш баскычлары белән менергә мөмкин. Тик сак булырга кирәк, баскыч тоннель аша бара. Бар җирдә дә дымлы, хәтта су ташкында тотып карап була. Менә шундый ул куркыныч һәм кызык баскычлар. Арбаңны кыштан, шанаңны җәйдән әзерләп тор диләр халык мәкалендә. Sunny Fest фестивале катнашучылары шуңа колак салган микән? Без инде аның фестиваль координаторы Эльмира Әхмәтовадан белдерәбез. Эльмира, саумысыз, хуш килдегез. Хәерле. Хәерле иртәләр. Сез инде Мамадыш районында, Мамадышның үзәгендә эшләүче һәм бөтен шаралар белән бергә кайнаучы кеше буларак Sunny Fest фестивале турында сөйләшәсебез килә сезнең белән. Быел инде ала бирсә безнең фестивалебез 4нче тапкыр уздырылачак. Ул Мамадышыбызның нәкъ уртасында үзәге булган Совет урамында узачак. Инде күпләр бу фестивальдә катнаштылар, аны инде күрделәр. Бу бик кызыклы. Һәрбер уенчы да, һәрбер команда да үзе ясый шоналарны һәм шушы шонада төшәргә тиеш булачак. Таудан шуып төшәргә тиеш. Таудан төшәргә тиеш була, Шуны да әйтеп китәргә кирәк, быел сезнең бәйге халыкара статусын алдымы? Алла бирсә алачак дип әйтик инде, чөнки быел инде безнең чит илләрдән килгән җыелма команда катнашачак. Алар белән бергәләшеп матур итеп шушы фестивальне уздырырга. Кайсы чит илләрдән кунаклар көтелә? Алар төрле илдән булачак, чөнки менә безнең иртәгә бит инде ачылачак халыкара авыл яшьләре конгрессы Казан шәһәрендә. Һәм менә шушы конгресста катнашкан чит ил кунаклары 2 көн дәвамында әзерләнеп, инде безгә 8 февраль көнне, шимбә көнне киләчәкләр команда буларак. Булай күпме катнашучы булыр дип көтелә? Безнең инде хәзер заявочная кампания ябылды һәм бүгенге көнгә 36 команда теркәлгән. Әлик менә команда. Шәхсән бер кеше шана ясап үзе генә катнаша алмыймы? Төшә ала командада 1 кешедән 5 кешегә кадәр була ала кешеләр. Һәм менә иң кызыгы, инде 2нче ел рәттән ул катнаша, быел ала бирсә быел да катнашачак. Бер генә кеше ул, иң беренче булып төшер дип өметләнәбез инде быел. Аңа быел 76 яшь. Һәм ул менә ел саен шана ясап, махсус шушы фестивальгә шана ясап, килә безнең фестивальгә. Быел инде ул иң беренче булып төшәчәк таудан. Менә бу шаналар нәрсәләрне хәтерләтә? Иң оригиналларын инде. Инде иң оригинал әйтергә дә бик күп алар. Һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе оригинал. Иң истә калганы, ул да булса бөтен Татарстанны шаккаттырган мунча булгандыр инде. Мунча. Безнең егетләр мунча керделәр. Нәкъ менә тауның башында мунча керделәр, процессын күрсәттеләр һәм шул мунчада төштеләр таудан аска таба. Алар гран-при алганнар иде. Теге елны инде булды безнең Кинзадза фильмыннан да булдылар. Париж, Мамадыш Париж бит инде. Эйфелева башнядан да төштеләр. Булон
шыбыклар, тау шыбыкларынан җыелган болан бар иде. Ансы 3нче ел. Аларны күрергә була инде хәзер безнең Шона музеенда. Сезнең димәк Шона музейы да ачылды. Ул әле безнең ачылып бетмәде официаль рәвештә, ләкин ул ел сайын фестивальдә без аны күрсәтәбез. Элеккеге иң борынгы шоналардан алып, бүгенге көнгә кадәр нинди шоналар бар, барысын да күрергә мөмкин монда. Һәм менә быелдан алып барлык катнашкан шоналарны да шушы музейда калдырырга исәп. Туристларны җәлеп итәр өчен менә дигән чараймы? Менә шул шана карап, боланнан үрелгән чыбыклы шанада утырып, мунчага киләсең, шана мунчада керәсең, шуа йөрисең. Аннан соң инде шуннан шуып туктагач, бәкегә шумасың. Һәм шулай берничә мәртәбә кабатлап шул Мамадышның гүзәл тауларында бүлдермәскә дигән әйберне беләсеңме? Атлар җигеп Казанга киләсең. Атларда булачак. Атларда да атынырга мөмкин булачак быел. Барысы да булачак. Шулай ук әле фестиваль кысаларында безнең бик кызыклы инде казанлылар аны ишеткәннәре бар. Итекле хоккей да булачак. Бу инде менә безнең Илшат Ваказов уйлап тапкан уен төрө. Һәм быел да алар бездә менә шушы фестиваль кысаларында булачаклар. Казаннан килгән артистлар командасы, Соба, Теләче һәм Мамадыш командасы белән итекле хоккейда ярышачаклар. Димәк инде әлеге 8 февральдә үтәчәк шараның кыскача эштәлеге. Таудан үзең тәкъдим иткән кызыклы шана белән шуу, аны тәкъдим итү. Бер кешедән алып 5 кешегә хәлле команда катнаша. Итекле хоккей, тагын Казан егетләре булачак. Безнең концертта була. Концертта булачак, әлбәттә, ел саен була концерт. Быел аларны Казан егетләре тамаша кылачак инде. Шулай ук инде төрле спорт уеннары булачак, соту булачак, төрле тәм-томнар ашарга мөмкин булачак. Шулай ук иң яраткан безнең тамашачылар иң яратканыдыр хас киетләре белән фотосурәткә төшү. Алар да быел булачак, алар да быел киләчәкләр. Алла берсә традицион рәвештә. Менә шулар, һәм шулай ук безнең менә шушындый Снеговиныбыз белән очрашырга мөмкин булачак. Бу инде Кар бабай белән пингвинның кушылмасы, бу безнең фестивальнең символы. Иң мөһим сорау, быелгы кышка кагыладыр инде, кар бармы соң Мамадышта? Кар Аллага шөкер бар, заказ биреп куйдык. Явачакмы? Явачак. Инде 2 көн рәттән ява. Аллага шөкер безгә кар җитәчәк. Алайса Мамадышта күрешкәнчегә кадәр кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде сезне дә командагыз белән көтеп калабыз. Һәм тур эфирда инде үзебезнең районыбыз башлаган Тол Петровичка да рәхмәт әйтмичә булмый, чөнки инде менә ул булмаса, бу фестиваль булмас иде, чөнки менә бу яшьләр өчен бик кирәкле фестиваль. Бу яшьләрне берләштерә, яшьләр өчен яңадан-яңа чара. Димәк, инде мондый чаралар бар икән районда, яңа инфраструктура бар икән. Безнең әле Мамадыш яшәячәк, гөрләячәк, һәм без бергә әле алга барачакбыз. Бик рәхмәт. Рәхмәт. Бездә кунакта Sunny Fest фестиваленең координаторы Илмира Әхмәтова иде. Әгәр дә сезнең кызыклы шанагыз бар икән, һәм сез Мамадышка барып тау шуарга телисез икән 8 февраль көнне рәхим итегез. Быел Sunny Fest 4нче тапкыр үткәрелә. 1нче тапкыр үткәрелгәндә ул нинди булган икән? Шул хакта видеоязма карыйк. Кышның салкын һавасы нәк урамга чыгып тау шуа торган вакытта инде тизлек, көч, күтәренке кәеф, гади булмаган хәтердә саклана торган әйберләр нәк биредә, Мамадыш киңлектәрендә. Биредә фестиваль 2нче тапкыр үткәрелә. Табиблар сәламәтлек өчен саф һавада йөрергә, спортны яратырга һәм күбрәк шатлыклы мизгелләр белән тормышны баетырга инде. Монда ул ташып тора. Бу ел безнең 27 команда килде. 5 команда Мамадыш районыннан һәм 2нче районнар республика районнарыннан. 5 номинация бар. Беренчесе ул на скорость, икенче номинация на длинность, на дальность, ул яңа номинация. Теге елда булмады ул. Һәм безнең бар номинация креатив, ул теге шананың инде бизәли торган именно иң матур шана. Һәм креативность выступления бар. И инде теге кем тегендә дә монда да эләгә алмады. Безнең креатив приз зрительской симпатии. Вот даже шундый номинация бар. Креативлык аларда җитәрлек. Шуа торган итекләр, урып җыючы комбайны, бомбокс, автомобиль, футбол мәйданы, хәтта мунча һәм бланда. Игорь Шриков узган ел мич һәм бассейн чанада адреналин күрсәткәннәр. Быел да алар үзенчәлекләрен югалтмый. Чып-чын мунча кирип таудан төшә. 17 градус салкынлык беркемне дә куркытмый, ә киресенчә җанландыра гына. 3 метр ярымлык булан ясадык. Һәм инде бу бәк матур килеп чыкты дип уйлыйм. Без моны бәк вак елга буеннан ботаклар алып килеп шулардан ясадык. Эш кайчан башланды? Эш башланды безнең бер атна элек.
һәм без моны 3 көн эчендә башкарып чыктык. Без инде анда әйбәтләп мунча кирип төшергә исәп. Мөдәррис Каюмов командасы зомби машина уйлап тапкан. Инженер булуларына карамастан, машиналар ясау, төзәтү яраткан шөгыльләре. Ә мондый конкурсларда катнашмый калмыйлар. Без һәр көнне эштән кайта идек, авылга һәм 11ләргә, 12ләргә кадәр ясадык шул машинаны. Менә 5 көн рәттән. И бүген саат 3тә ясап бетердек. Менә килдек. Краска сәрки үтмәгән. Нормально. Без яратабыз шундый конкурсларда катнашырга, чөнки менә катнашмасаң, гел эшләсәң генә ничектер тормыш үтә, һәм бернинди дә эмоциялар калмый, истәлекләр. Ә менә шундый чараларда катнашып, без тормышларыбызны тулыландырабыз. Подходи, честной народ! Даю всех разорвет! Үзебез кинофильмнарны бик катынык яратабыз. Любительләр инде, дип әйтик инде, яратучылар. Шуңа күрә иностранный кинодан Безумный Максны караган идек. Шуннан бер әсәренә бар иде. Бер безумстве фаер-шоу күрсәтәсе килгән. Әлбәттә шушы салкын һәм матур көндә, әлбәттә инде җылылык бирәсе килгән менә монда килгән кунакларга. Салкын көнне кыздырып алырга шпитик кенә. Әйе, әлбәттә. Менә шуңа күрә инде үзебезнең выступление белән бәлки шаккаттырбыз, халыкка ашардыр дип ышанып калабыз инде. Ярышмаучылар җан атып тордылар һәм күңелле чараларда катнаштылар. Ә салкын кышны җиңәргә кайнар чәй белән коймак ярдәм итте. Мин бу фестивальгә кызым Камилә белән чыктык. Фестивальләр минемчә кирәкле. Төрле районнардан килгәннәр монда фестивальгә катнашырга. Алга таба бу бәйге киңрәк масштабларда үткәрергә планлаштырыла. Ел әйләнәсендә районнарда сайлап алу турлары узачак, ә финал өлеше Мамадышта үткәреләчәк. Пәнҗешәмбе чыгарылышы шуның белән тәмам. Имбирле чәйләр эчеп, салкын тиюләрдән саклана күрегез. Кышның карлы, матур көннәрендә табигатькә карап, булганына сиенеп, шөкер итик. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин йөрегез. Сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Я, кая алып барасың шул хәлик? Алпидәм. Әллә күргән. Әйдә, ресторанга барыйкмы? Кафе